Хәбәр итүебезчә, республикабызда бүтін Россия татар авыллар эшмәкәрләренең 9-нчы җыйыны зур оешканлык белән узды. Илнең төрле төбәкләрендә гомер итүче ватандашларыбыз ничек яши, аларны нинди проблемалар борчый, нәрсәләр берләштерә. Җыйын кунаклары белән хәбәрчебез дә аралашты. Эшмәкәрләр җыенында гаять бай күргәзмә тәкъдим ителде. Монда ниләр генә юк. Милләттәшләребез җыештырган нәзакәтле хәләл сый-нимәтләрдән башлап, төрле өлкәдә эшләүче осталарның камиллеген чагылдырган чүлмәкләр, хәтта музыка уен коралларына кадәр бар. Йошкар-Олардан килгән Гәрәй Максимҗанов, әйтик, борынгы татар дүгүсәләрен ясауны кәсеп иткән. Халкыбыз элек-электән мал асрап, муллыкта, барлыкта яшәргә омтылган. Чувашиядән килгән Санҗановлар гаиләсе эчендә ул яшәү чыганагы, хәләл ризыклар кишәсе янында кечкенә Рәсүл әнисе белән бергә басып тора. У нас есть колбаса, конина, йогурт. Яңа дусларны алды. Бында Саратовныкы, Тюменнеке, кемнеке генә булмаса, барсы белән дә сөйләшеп, кайсы белән уже телефоннарны алышып, ничектер эшмәкәрлек эшләрен дальше продолжать дәресен барсында эшләргә тырышабыз Аллаһы. Бүтән Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены милләттәшләребезнең бар өлкәдә һәр нәрсәне булдыра алуларын янә бер кат күрсәтте. 500 кунак үз төбәге казанышларын тәкъдим итте. Һәрбер чыгыш ул китап язырга була. Һәрбергә шундый зур үрнәк сезне менә безнең татар халкы өчен үрнәк итеп күрсәтергә кирәк. Әлбәттә, менә шундый кешеләр булганда безнең милләтебез ныгыячак, безнең киләчәгебез бар. Монда бернинди дә шик юк. Россия төбәкләрендә халык саны буенча татарлар 2нче урында, 5 миллионнан артык. Милли мәгарифне саклау һәм үстерүгә игътибар аеруча зур булырга тиеш. Бу быел сентябрьдә узачак халык санын алу алдыннан бигрәк тә әһәмиятле. Әлбәттә, безнең күпмедер татар халкы ул телен дә белми, белә алмый, андый мөмкинлеге булмаган аңа. Ул үзен татар дип саный. Без аларны барыбер үзебезнекеләр, барыбер безнең татар халкы дип санарга тиеш. Әлбәттә, ниндидер юлларын табырга, тырышырга кирәк. Ничек итеп алар, ничектер безнең динебезгә, әгәр дә мөмкинлеге булмаса, телгә. Халык мәнфәгатьләре хакына эшләүче эшмәкәрләрне берләштерү чаралары киләчәктә дә дәвам итә. Киләсе елда бергәләшеп Идел буе булгарында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтәчәкләр. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.